Вот шундый персонаж бар миндә. Называется, когда исполнится 105. Да. Я в дивный сад пойду гулять и так далее. Вот. Монда кыз бар, такой восточный кыз. Это к спектаклю «Бей дубинка». Аның иҗатында Көнчыгыш тәэсире зур урын алып тора. Руслан Камалетдинов Ташкент сәнгать институтын тәмамлаган. Аннан Үзбәкфильм киностудиясенең мультипликация киносы берләшмәсендә рәссам-куючы булып эшли. Дадабай һәм Будильник, Әйдә дуслашыйк, Хәерче кызы һәм Принц Балбес кебек күп төрле мультфильмнарны җанландыра ул. Киностудиядә ун ел эшләгәннән соң, Үзбәкстан дәүләт курчак театрына күчә. Любил с детства балалар курчак чизәргә. Вот. Поэтому вот работал. И спектакли делал. У меня, наверное, 10-15 спектаклей есть вот так, в Ташкенте. Ул спектакль «Путешествие Гулливера». Эскиз декораций. Ике иш, это ул юл, это персонажи. Гулливер, Карлик борын һәм Ташкент курчак театрында барган спектакльләрдәге башка персонажларга хәзер дә кат-кат әйләнеп кайта. Китап нәшриятында да хезмәт куйган. Ул вакытта күпләгән балалар китапларына иллюстрацияләр ясый. Балаларга рәсем ясау күңел халәте ди. Бу эшнең үз кагыйдәләре дә бар. Иллюстрации, они должны как бы быть по объему больше, чем стих для детей. Вот, чтобы они в первую очередь смотрят на картинку, потом уже начинают читать, потом понимать начинают. Во-первых, нужно сделать макет для этого. Не сразу ты располагаешь, это подсчеты там должны быть. Вот. А потом уже делаешь иллюстрацию, соответственно, чтобы помещался текст сюда. Ну, тут нужно чувствовать детей и самому быть тоже ребенком немножко. У меня еще много лет сейчас, но я себя чувствую еще ребенком. Ташкенттан Тверьгә күченүенә дә инде 20 ел. Монда да озак кына яшь тамашачы театрында эшли. Ел саен төрле күргәзмәләрдә катнаша. Заманында аның иҗаты Марокко принцын да әсир иткән. Я делал мультфильм «Дочь бедняка и принц Балбес». И к ним я сделал три больших эскиза декораций. Вот. И эту работу повезли в Марокко. Как раз там был король Марокко. Он посмотрел, это было лет 15, наверное, тому назад, может, больше немножко. Вот ему понравилось. Вот. Он сказал, чтобы мне передали большой привет. Продать нельзя было работу, он хотел купить даже. А продать нельзя, потому что это от Министерства культуры организовывали выставки, работы были в Министерстве культуры. Рәссам хатыны булу җиңел түгел. Алар рәссамлар своеобразные кешеләр. Да. Часто уходит в себя, думает, что как-то он там не разговаривает, может, настроение, а это он в творческом процессе там думает всегда о чем-то. А хәзер мин уже привыкла, беләм, что это творческий процесс, уже внимание не обращаю. Вот миндә бар эскиз шундый, эскиз каләм белән мин чиздем моны. Аннан кейен карыйм аңа и монда төшерәсез. Ул чучело да кылдым. И бик майда работа, иш. Вот, кирәк лупа карарга. Мин бик сары фон яратам, ул тынычландыра. Соңгы елларда аеруча кошлар ясарга ярата. Бик нечкә эш. Һәр каурыен җентекләп ясарга кирәк. Иҗатында ябалак, көртлек, лачын урын алган. Моннан тыш, чәчәкләргә дә битараф түгел ул. Бик төр яратам роза чәчәге чизәргә. Ул прямо распускаться итә. И анда запах бар, бик матур. Сидишь, рисуешь, и прямо душа радуется. Кемгәдер иҗат итү өчен хисләр ташкыны, күңелендә бураннар уйнавы кирәк булса, Руслан Камалетдинов киресенчә, тыныч халәттә булу мөһим ди. Шул вакытта гына бер-бер артлы идеяләр килә икән. Менә бу рәсем май буяк белән. Май буяулары. Ага. Ну, тут эксперимент булды. Мин монда чиздем кыз и гранат. Ул дәрәхт гранаты. И как будто hammasi вот зернышко граната барбы, все из зернышек граната выкроено. Вот такая была идея, вот я ее попытался осуществить. Иң гаҗәбе, Руслан Камалетдинов еш кына хезмәтеннән канәгать булмыйм ди. Камиллекнең чиге юк шул. Бер үк эшне әллә ничә тапкыр кабатлап ясарга мөмкин. Удовлетворение получают работы. Это, я думаю, самое главное. Получать сейчас вот какое-то удовлетворение от работы. И не только для себя лично, а то, что я делаю для людей и для своего народа. Вот. Я всегда это держу в уме. Хочу, чтобы мой народ, ну, гордился вот этими маленькими работами моими, что есть такой художник, который вот что-то создает именно для республики. Татарский художник. Да, для Республики Татарстан. Да. Рәссам булыр өчен табигатькә игътибарлы булу мөһим ди ул. Әлбәттә, белем һәм сәләт тә кирәк. Ә милләттәшебез чын талант иясе. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Тверь.